Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Дин тотучылар вәгазьләр тыңладылар һәм бер-берсен бәйрәм белән кутладылар. Мөселманнар мөһим бәйрәмнәрнең берсен Корбан бәйрәмен билгеләп үтте. Ат халык уеннары, татар эстрадасы йолдызларының концерт программасы, Тукай районының Кызыл Байрак авылында Сабан туй бәйрәме узды. Мөселманнар мөһим бәйрәмнәрнең берсен Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Ул Рамазан айының тәмамлануын белдергән Ураза бәйрәменнән соң 70 көн узгач билгеләп үтелә. Шулда бу айда барлык мәчетләрдә дә бәйрәм намазлары укылды. Дин тотучылар вәгазьләр тыңладылар һәм бер-берсен бәйрәм белән котлады. Безнең төшерү төркеме Нур-Ихлас мәчетендә булды. Кайбер мөселманнар мәчеткә беренче тапкыр бәйрәм намазына киләләр, башкалар исә киресенчә күп еллар дәвамында барысы белән бергәләп дугалар укыйлар. Мен хәзер 79 яшь, 70 елны хәтерләп бетерәсең дә, мин үзем чистай кешесе, гаит намазларга барганда беренче тапкыр, конечно, әти белән, әти инде күптән мәрхүм, шул әти белән иң беренче тапкыр чистайда мәчеткә гаит намазына барганда, инде ул көннәр безнең хәтердә, яхшы тирән хисләр калды. Әтигә ярып килдем. Иң беренче бала чакта. Килдек малай белән гаиткә, намаз укырга, кайфләребез күңелле. Аллаһка шөкер, шундый зур бәйрәм. Корбан бәйрәмендә мөселманнар тынычлык һәм иминлек сорап дуга кылдылар. Аллаһ субхана тагала шулай инде көннәребезгә, индәребезгә иминлек бирсә иде, бәрәкәт бирсә иде, тынычлык бирсә иде, инде шалган корбаннарыбыз бәрабәрне Аллаһның үзенең ризалыгына, рәхмәтенә ирешергә һәм барча булган гөнаһларыбыздан пакланырга Аллаһ насыйптарда илесә иде. Шолы халкы һәм шәһәр кунаклары белән бергә бу көнне намазны башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов та укыды. Аның сүзләренчә, аларның гаилә традициясе бар, бәйрәмгә бергә җыелырга. Әни янына барырга уйлыйм. Балалар белән бөтенебез барабыз әни янына. Кымаклар ашарга, үзебезне котларга. Традиция буенча күп кенә мөселманнар Корбан бәйрәмен гаиләләрендә билгеләп үтәләр, туганнарына һәм якыннарына кунакка баралар. Бәйрәмнең әйбәт зар дип уйлыйм инде мин. Яхшы итеп үткәрергә, Корбан чалып, дөрес итеп үткәрергә инде. Корбан бәйрәменә инде Алла берсә туганнар арасында бергәләшеп җыелышып, сарык чалып, Алла берсә шулай үткәрергә дип уйлыйбыз инде. Бик сөенәбез, Аллаһка шөкер. Бик шатбыз, килгән өчен. Аллаһның рәхмәте. Корбан бәйрәмендә бер-береңне сыйлау, табын әзерләү, мөхтаҗларны кайгырту һәм үлгәннәрне искә алу гадәте бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Корбан бәйрәме узды. Яршалда күп еллар дәвамында Корбан чалу майданчыгы элекке калды. Бу элеккеге ит комбинаты артындагы территория Сидоровка бистәсендә урнашкан. Бәйрәмгә берничә көн кала, унда барлык әзерлек эшләре башкарылган. Шул исәптән майданчыкта дезинфекция да үткәрелгән. Урында безнең төшерү төркеме дә булды. Чалыга барлыгы 1400 башка якын корбан хайваннары китерелгән. Сарыкларның тере авырлыгының килограммы 400 сумнан 500 сумга кадәр иде, уртача авырлыгы 30дан 50 килограммга кадәр булган. Узган елны 1 килограммы 300-350-дән булды. Быел 400-дән 450-дән. Мондагы сарыкларны инде былтыр саткан булсам 15-тән, зурларын быел 20-дән дә зуррак бәяләр. Төрле сарыклар 10 меңнән алып та бар, төрлесе бар, төрле бәядәге бар. Одесса, төрлесе бар. Аның таблицасы бар, колакларында ислары бар, шул бәядән. Сарыклардан тыш быел беренче тапкыр Чалыга Корбан чалу майданчыгына кәҗәләр дә китергәннәр. Сарык саны, тәкәләр саны 200 штук. Ел сайын сорагач инде быел кәҗә алып кергә дә булдык. Кәҗәләрне потому что сорыйлар. Кәҗәләр тоже шул сарык бәясендә инде. Живой вес 400-450 тора инде. Среднем где-то шул 40 кило тирәсе килә инде бер кәҗә. Дин буенча корбанлыкка тышкы кимчелекләре булмаган сәламәт хайваннар гына рөхсәт ителгән. Шолы һәм Тукай районы ветеринарлары майданга сары һәм кәҗәләрне маркировкалау буенча керткәннәр. Флагтагы биркалар һәм флагтагы чипларын бөтен данлар чагышты, документлары чагышты, бөтен ширгә тикшерелгәннәр документларында язылган. Бүгенге көнне карасагыз, менә загоннарга карасак, бөтен малда
исән сау, Аллаһка шөкер, бик матур сарыклар. Құрбан шалушыларға да айрым таләпләре. Бу эш бары тик мусульманнарга гына рөхсәт ителә. Алар диннең барлык таләпләре үтәлсен өчен намаз укырга һәм махсус белем алырга тиеш. Hakikate şunanda kurbanlıktan gitsin için, dürüst bulsun için, ol şeriat kanunlarına, İslam kanunlarına doğru kilgen, dürüst bulgan rəvişdə şalınırğa tiyiş. Bizden bu ihatədə, maxsus ihatədə qaralgan maxsus şaluşılar. Alar bizning dini oku yurtlarının şagirdləri. Әшәлі халкы һәм шәһәр кунаклары корбан хайваннарын сайлаганда үз өстенлекләренә генә йөз тоттылар. Benim hatınım aktiste olsun diye yaşamak kadar aklı sarardık indi. Ne anın enjektivitelerinde tilavu boyunca mesela. Ondan sonra bir küçükler olmasın diye indi. Құрбан бәйрәме быел 6 июньгә туры килде һәм 3 көн дәвам итте. Оештыручылар әйтүенчә, корбан чалу мәйданчыгы тәртипкә китерелгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. От чабышлары халық ойыннары Татар эстрадасы йолдызларынан концерт программасы Токай районының Кызыл Байрақ авылында Сабан туй бәйрәме узды. Хөрмәтле кунаклар арасында республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Ханифов, Чаллы башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов шулай ук безнең төшерү төркемендә булды. Милли ашлардан һәм бәйрәм ризыкларынан башка нинди татар бәйрәме булсын, Сабан туй кунакларын борынгыча мичтә пешерелгән куймаклар белән каршы алдылар. Мишкәй кыймаклар пешерү бит инде элек-электән килгән гадәт. Безнең янкәйләр, әбиләребез шушылай кыймаклар пешерә торганнар, без иртүк торуга. Эше камырга инде бу әлбәттә. Шулай кайнар мишләрдә пешкән кыймакларны майлап, баллар белән, вареньялар белән ашау бигрәк тә тәмле инде. Бәйрәм кунаклары өчен авылларда чәчү эшләренең ничек баруын күрсәттеләр. Сабан туйда волонтерлар да катнашты. Алар үзләренең эшчәнлеге һәм хәрби хезмәткәрләргә даими тапшырыла торган гуманитар ярдәм турында сөйләделәр. Егетләргә картофельный пюре, менә мондай будкалар, окопный свечаларны заливаем, да бүтән кешеләр белән, бүтән поселок булыша. Үз-үзебез генә түгел. Без бергә, без гел бергә. Халык булыша бик нык. Майданда бәйрәм кунакларын театральләштерелгән тамаша көтә иде. Соңыннан иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләү тантанасы булды. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры һәм Чаллы башкарма комитеты җитәкчесе Сабан туйның мәртәбәле кунаклары булды. Хөрмәтле райондашлар, Сабан туйның кадерле кунаклары, сезне чын күңелдән милли бәйрәмебез Сабан туйы белән котлыйм. Һәрберебезгә исәнлек, саулык, гаилә иминлеге, күңел күтәренкелеге, бәйрәм котлы булсын. Сабан туйы һәрберебезгә матур тәэсирләр бүләк итсен. Нәтиҗәләре хезмәткә, бердәмлеккә рухландырсын. Көч, егер үстәсен. Сезгә һәммәгезгә нык сәламәтлек, бәхет, тынычлык, игелек һәм муллык телим. Әлемне күтәргәннән соң Сабан туйга старт бирделәр. Һәркем гер күтәрә, балык тотуда, бүрәнә буйлап йөрүдә һәм ат ярышларында катнаша алды. Балык тотырга җыенмакчы. Шөтә кеше күп әйләнде. Бер-бер алды керәләр. Бал тартышында менә 2 шурда калдык инде. Көрәшкә керәм хәзер. Нык шәп, нык рәхәт, малайлар көрәшә минем икесе дә. Сабан туй күңелле. Ашылыш ягы бик шады, концерт номерлары бик әйбәт. Нык шәп, погода да рәхәт. Милли көрәш буенча ярышлар бәйрәмнең кульминациясе булды. Милли бәйрәм концерт программасы белән тәмамланды. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Беларусь киемнәре һәм Төркия текстиле ярминкәсе тагын Чаллыдан барлык сезонга ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар аяк киеме. Шулай ук мендәр, юрганнар, урын җир әйберләрен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча алырга була. Чаллылар янәдән үзләрен Беларусидан сыйфатлы уңайлы аяк киемнәре белән сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук үтемле бәяләр сатып алучыларны сөендерәчәк.
Представляем инновационную модель на проблемную ногу, туфли из натуральной кожи ягненка с трансформируемым задником. Мягкая, дышащая кожа ягненка обеспечивает бережное прилегание к стопе, предотвращая натирание и дискомфорт. Особенность модели – гибкий задник, который легко складывается и превращает туфли в удобные сабы. Это решение идеально для тех, кто ценит комфорт, функциональность, стиль и удобство на каждый день. Тәкъдим ителгән бардык модельләр фабрикада җитештерелгән, күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме сайларга була. Бер дә шулай ук Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Большой здесь выбор. У меня нога проблемная, поэтому я сюда пришла инде покупать. Здесь выбор есть, можно покупать. Уңайлы аяк киемне һәм төрек текстилен Яр-Чаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкләр сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Все лето в Покабато при бронировании дня рождения скидка 20% на билеты, а также оформление домика, поздравления от ростовой куклы и торт в подарок. Пока лето!